Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле Хозур ТВ каналын караучы, яраткан тамашачыларыбыз. Хәерле сәгатьтә тапшыру үз эшен башлый. Сезнең белән мин Резида Саляхова. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, бүген бездә кунакта Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артисткасы, Зөрәйлә триосы солисты, Татарстанның атказанган артисты Зөлфия Вәлиева. Исәнмесез, Зөлфия? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам. Сезне биредә күрүебезгә чиксез шатбыз. Рәхмәт сезгә килүегез өчен. Без сезне, менә әйткәнемчә, Тинчурин театры артисткасы, җырчы буларак кына беләбез. Ләкин сез бит күпкә үзгә кеше, күпкә тирәнрәк кеше. Менә үзегез сөйләгез әле, нинди кеше сез дип. Үзең турында сөйләү бигрәк читен инде, Резида, белмим. Аның хәтле микән? Шуның хәтле, Зөлфия апа. Мин сезнең белән бергә эшләгән кеше буларак, мин сезне беләм. Менә тамашачы да белсен әле, никадәр сез үрнәк ана, үрнәк хуҗабикә икәнегезне. Изге күңелле, нурлы йөзле кешесез. Мәңге картаймас, гүзәл ханым. Рәхмәт. Инде яши бара, ничектер юморга күчә барабыз, тормышка җиңелрәк карыйбыз. Ул җиддилекнең икенче ягы дип уйлыйм мин. Шуңа күрә күңелрәк яшәргә тырышабыз, балаларга да шулай итеп яшәүне өйрәтәбез, яшәргә өйрәтәбез инде. Оптимизм. Оптимизм дөньяны хәл итә, Алла таба, шулай булсын. Театр дөньясына күчик. Быел сезнең театрга килгәнегезгә лаверса 20 ел була, шулай бит? 20 ел. Аны инде теге театрга кирип документларына кул куюдан саныйлар име безнең җитәкчеләр. Ә минем иң беренче ролем Йолдызлы яңгырда Инҗилә Шинаева иде. Аны инде күргән кеше бәлки хәтерлидер. 95 елда чыккан иде. Шуңа күрә 23 ел була шул рольне уйнаганга. Менә сез инде студент чактан ук театрда эшли башладыгыз. Безне студент чактан ук безнең режиссерыбыз, укытучыбыз Рашид Загидуллин кертә башлады спектакльләргә, зур, олы спектакльләргә. Иң олы зур спектакльбез ул Нурихан Фаттахның Итил суга катырур. Мин анда сакчы идем. Кызлар рольләрен уйнадылар, ә мине егетләр арасына кертеп бастырдылар. Сакчы калкан ук тотып. Ни өчен? Чөнки күрәсең минем Гәүдәгә шуны? Гәүдә микән? Мин бик җаваплы ни шлем астына күренми торган ирләрдән аерылмый торган бер шундый бер кеше булганмындыр инде. Артык җаваплы булганга шундый роль биргәннәр безгә. Белмим, шулай итеп. Сезнеңчә, театр бүгенге көндә әхлакка индиме? Үзенең шушы таләпләрен, үзенең шушы бурычларын үтиме? Әлбәттә үти. Театр ничек кенә әйтмәсеннәр, театр өйрәтергә тиеш түгел. Мин бер олы режиссерның авызыннан да ишеткәнем бар. Тәрбияләргә тиеш түгел театр, шулай дип. Ләкин мин үзем дә кай вакыт ниндидер спектакль караганнан соң бик озак уйланып йөрим. Ул бит инде уйланулар әлбәттә синең үзгәрүеңне тәшкил итә, шулай бит. Нәрсәдер уйлыйсың, ул бит синең эчендә үзгәрү, ниндидер тәрбияви ягыннан сиңа тәэсир итә. Шуңа күрә мин тәрбияли дип уйлыйм. Шуңа ышанам. Шуңа ышанасыз. Һәм тамашачы үзенең сорауларына җавап таба дип уйлыйсыз. Әйе. Үзенең булган тормышындагы булган вакыйгаларны таный, таный. Ничек алга таба ничек яшәргә, ничек чыгарга шул ситуациядән дип шулай дип. Нидер хәл ителештә хәтта таба дип уйлыйсыз. Шишелеш таба. Әйбәт. Хәзер инде Зөләйлә иҗатына күчик. Анда да инде сезнең нидер күркәм даты булса кирәк. Безнең быел җимешләр җыя торган ел. Театрда 20 еллык юбилей, курсташларым белән анда инде танылган артистларыбыз безнең. Бик күп атказанган артистлар. Ул курс уңышлы булды дип уйлыйм мин. Бик бәхетле курс, талантлы курс. Беренче курсы Рашид Загидуллин, Тәслимә Хәләф һәм Зөфәр Харисов менә 3 укытучы безне башлап җибәргәннәр, безне укытып. Алмаз Фатхулла әйтеп китим инде. Аларны әйтмичә булдырып булмый. Алмаз Фатхулла, Гүзәл Гайнуллина, Гөлчәчәк, Ирик Хафизовлар, Харис Хөснетдинов, Әлмәттә эшләүче Фазыл Насыбуллин, хәзер Кәриев театрында хезмәт итеп ятучы безнең Фирнат Насыбуллин, театрга кирмәгәннәре Лена Габайдуллина, Гүзәл Камалетдинова һәм Гөлнара Галәветдинова. Менә шул безнең йолдызлы курсыбыз. Ярый, алайса инде курс темасын дәвам итеп, театр темасын дәвам итеп рольләргә күз салыйк әле. Менә шушы 20 ел эчендә башкарган иң төп роль сезнең өчен, тамашачы өчен түгел, нәкъ менә сезнең өчен.
Минем өчен төп рольләрем. Гадәттә актерлар сөйли, дөрес сүз әйтәләр инде, әлбәттә, һәрбер ролем кыйммәтле, һәрбер ролем кадерле диләр, һәрбер ролемгә үз җанымны салам. Ләкин менә ул инде күрәсең, яшьлектән гомерлеккә, истәлеккә кереп калган рольләр, тамашачы мине шул рольләрдән таный торган рольләр, ул инде минем ике яраткан сәрвәрем. Берсе җилбәзәк бай кызы булса, сәрвәр башмагымдагы сәрвәр, икенчесе инде шул менә ятим кыз, сүнгән йолдызлардагы сәрвәрем. Алар инде мәңге минем белән бергә булачаклар гомер буе. Сездән миңа да күчте ул васыят итеп. Аллаһка шөкер. Аллаһка шөкер. Рәхмәт. Ә менә еллар үткән саен приоритетлар үзгәрәме? Иҗатка кагылышлы, гомумән дөньяга кагылышлы. Приоритетлар әлбәттә үзгәрә инде ул Резидә. Башлангыч чорда, гаиләң булмаганда, әлбәттә шумасың бөтенләй башың белән иҗатка. Әле белмисең, алга таба тормышта нинди кыйммәтлелек нәрсә ул ниләр. Тормышта иң кыйммәтле нәрсә икәнлеген. Аннары инде гаиләң булгач, балаларың туа башлагач, анда әз генә үзгәртә башлыйсың. Чөнки хатын-кыз ул минем өчен иң төп роль, иң зур роль ул гаиләсен саклаучы хатын-кыз заты. Менә мин хәзер үземне шулай итеп кабул итәм. Ул бәлки күрәсеңдер, теге театрда күчерелеш шурга эләккәнгә күрә, мин бит инде яшь героинялар образларынан киттем хәзер, теге карчыклар рольләренә килеп җитмәдем. Күчерелеш шуры, ул күчерелеш шурындагы актрисаларга әсәрләр әз язылган. Тик шулай да сез ятмыйсыз театрда. Сез ятмыйм, Аллаһка шөкер, ике ролем бар минем. Мин горурланам рольләрем белән. Шуңа күрә минем энергиям күбрәк күчте гаилә өлкәсенә. Шулай булырга тиештер дә инде. Шулай булырга тиештер дә инде ул. Хатын-кыз тормышында чыннан да мин башымны бәрә-бәрә иҗат кына дип әйтмим. Мин аның белән горурланам. Ул сәнгать дөньясын, театр дөньясын үпкәләтмәм дип уйлыйм. Барыбер менә ул минем фикерем, минем тормышка карашым шундый. Мин сезнең белән тулысынча килешәм. Гомумән тормышка карата, гаиләгә карата да, иҗатка карата да һәм чыннан да әдәбиятның кайсы гына әсәрне ачып карамыйсың, анда яшь кыз, әби. Иратларга кагылышлы, аларга гел язылган. Яшь чикләве юк. Анда урта яшьтәге иратлар өчен дә бар, яшьләр өчен дә, өлкәннәр өчен дә, бабайлар өчен дә. Ләкин чыннан да безнең хатын-кызларыбызның тагын бер вазифасы бар, ул гаилә учагын саклау, ул ана булу, үрнәк ана булырга тырышабыз, яхшы ана. Балаларыбызга дөрес тәрбия бирергә тырышабыз һәм бирергә насыйп итсен Ходай. Хәзер инде балалар темасына менә күчеп барабыз, әкрен генә әйдәгез шул теманы күтәрик әле. Нинди ана сез, ничек итеп тәрбия бирергә тырышасыз? Әти-әниләрегездән килгән гадәтләргә таянасызмы? Әллә инде сезнең үзегезнең ниндидер бер аерым Зөлфия Вәлиева уйлап тапкан система бармы? Балаларны тәрбияләү системасы. Резидә, менә мин без гомер буе, гомер дәврендә без бит инде шәхес буларак үсәбез, кеше буларак үсәбез, үзебезне үзебез тәрбиялибез. Ниндидер яңа гадәтләр, уңай гадәтләр үзебезгә булдырырга тырышабыз. Шулай бит, менә ул яктан күптән түгел генә минем яшемне беләләр бит инде хәзер, мин урта яшьтә, урта яшьтәге кризис була дигән әйбер бар, ул уртак яшь кризис инде татарча әйтсәк. Урта яшь кризисы, ягъни кризис среднего возраста. Әйе, татарча түгел әйтә алмыйм мин аны. Менә шул кризиска лектем кебек тоелды да, шуны җентекләп өйрәнәсем килде. Мин шуңа күрә психология факультетына, университетка кирдем. Быел шуны тәмамладым һәм диплом алдым, кызыл диплом алдым. Мин психолог булдым. Шулаймыни? Мин аны бик өйрәнәсем килде. Менә шул 2 ел уку университетта ул миңа гына түгел, гомумән менә балаларыма, хәләл җифтемә, гаилә эчендәге бөтен атмосферага ниндидер йогынты бирде, ниндидер файдалы информациялар алдым үземә, файдалы мәгълүмат. Нәрсә әйтәсем килә? Тумыштан 6 яшькә хәтле алып, баланы тәрбияләүче кешеләрнең өстендә шуңа хәтле җаваплылык икән. Балага 6 яшькә туганнан бирле 6 яшькә хәтле нигез салына. Аны тәрбияли торган кешеләр янындагы баланы уңай якларын күреп, аны психологиядә я концепция дигән әйбер бар, менә ул нәкъ шул я концепция салына икән 6 яшькә хәтле балага. Шуңа күрә бер нинди тискәре, ниндидер ямьсез әйбер әйтү. Балалар гомумән ул вакытта дөньяга тәнкыйть карашы белән карый белмиләр. Алар һәрбер әйткән сүзгә ышаналар, самими. Әти-әнинең әйткән һәрбер сүзләренә ышанып баралар. Менә шул 6 яшькә хәтле безнең алга таба бөтен тормышка
салына икән маршрут. Без шуның белән, шуңа нигезләнеп, шул урнаштырылган фикерләр белән башка шуның белән яшибез. Менә шуны белгәч мин Сорау тудымы, мин дөрес тәрбияләдем. Менә әлбәттә инде малайга бит 15 яшь тулды быел име. Кай вакыт Кәримнең теге биктән кытлап ата торган шундый бер характерында бар, холкында шундый ни бар, әйбер бар. Сыйфат. Мин аны хәзер анализлагач, мин әйтәм, мин бит аны кичкене чакта тәнкыйтьли идем. Чөнки ул начарлык эшлим дип түгел, әлбәттә, ул үземнән дә ниндидер курку булган, балам әйбәт булсын, әйбәт холыклы булсын, тәрбияле булсын дигән әйбер белән. Хәзер инде менә Латыйфага әзгенәләкте ике. Кызны бөтенләй шартсыз тәрбиялиләр икән. Малайны мактап торсанлар эшләгән эшләре өчен, үстерер өчен, име, тормышта да аннары. Кызны шартсыз менә дөньяга туган өчен генә яратырга кирәк, әти ягыннан, гомумән инде әни ягыннан да. Менә шундый белемнәр алып ятабыз. Әйбәт, Зөлфия, белем. Шуңа күрә менә белеп тор, синең малайың әле бәләкәй. Шуңа күрә син аның я концепциясын бик нык төзәргә кирәк, Артем белән икебезгә. Без сезнең белән эфирдан тыш бу турыда та сөйләшәбез әле, Алла бирсә, бик кызыклы тема, рәхмәт. Балаларыгызга менә аш бүлмәсенә күчик хәзер. Сез бит инде бик уңган хуҗабикә, мин моны беләм. Бик тәмле ризыклар пешерәсез сез. Ниләр белән сыйлыйсыз балаларыгызны, ирегезне? Мен тәмле ашатасызмы, әллә файдалы ашатасыз? Татар халык ашларында токмачлы аш булуына шуның хәтле сөенәм, Резидә. Менә бала шул булмаса, минем балалар нәрсә белән тукланалар икән дип шундый фикергә Иң яраткан ризыклары токмачлы. Иң яраткан ризыклар шул. Мин гомумән үзем яшелчәләр яратсам, пешерелгән килеш, кыздырылган килешме, салат формасындамы, аларны нишләптер ашамыйлар. Менә токмачлы аш, тавык шулпасы, ит шулпасы, менә анысы инде коткара безне, Аллага шөкер, шуны яраталар. Пилмән яраталар. Бәлеш, пишмак инде шул менә татар халык ашына милли ризыклар, Аллага шөкер. Хөрмәтле тамашачылар, эфирда хәерле сәгатьтә тапшыруы. Бүген бездә кунакта Татарстанның атказанган артисты Зөлфия Вәлиева. Зөлфия ханым, әйдәгез дәвам итик әңгәмәбезне. Менә сезнең бәлки бөтен кешегә дә билгеле түгел, тагын бер эшегез бар. Ул да булса хәйриячелек. Яхшылык эшлә дә суга сал диләр. Бәлки шулай да моны күбрәк кешегә сөйләргәдер. Сездән күреп, башкалар да менә шушы изге эшләргә, игелекле эшләргә, хәйриячелеккә тартылыр иде. Сез үзегез ничек уйлыйсыз? Махсус яшерәсезме бу эшегезне? Яшерәсез дип тә әйтеп булмый, ләкин бик кычкырып йөрмисез. Мин аны яшермим, Резидә. Аны ни өчен күрсәтергә кирәк халыкка? Һәрбер сатылып алган менә шушы кичкенә мендәрчегем, һәр мендәрчегә 200 сумы китеп бара хәйриягә. Ул бит әйбәт эш. Күбрәк алсалар, аның керү шул хәйриягә китүе дә күбрәк булачак. Менә шуны әйбәт. Булай кешегә сөйләп йөреп, менә мин хәйриягә бирәм дип, менә шуларны аларны әйтәсе килми өчендер. Шуңа күрә менә яшерәмме, яшермим анысын әйтә алмыйм. Менә бәлки күп тамашачы бәлки белмидер дә. Интернетта утырмаган апалар, абыйлар, алар белми дә сезнең ничек итеп хәйрия эшен башкарганны. Менә әйдәгез башыннан сөйләп китик әле менә шушы бәхет мендәрчекләр турында каян килде бу идея? Нәрсә дип әйтим? Бәхет мендәрчегенә дигән төшенчәсенә килгәч, мин аны хәзер алай аталмыйм. Чөнки безнең Ходай Тәгаләдә табыну дигән әйбер юк. Шуңа күрә менә шушы кичкенә мендәрчек кулга алып, бу мине коткара, нәрсәдер бәхет китерә, тормышымны үзгәртә дигән әйбер, ул дөрес әйбер түгел. Бу бары тик Ходай Тәгаләне тагын бер зурлап, аның булганлыгына инанып, шөкер итеп, матур ясыла торган бер матур бизәк кенә. Бәлки искә төшереп торырга. Искә төшереп торырга, әйе. Мин хәзрәтләр белән дә сөйләштем. Кайбер мендәрчекләрнең артына мин Аллаһ исемен чигәм. Менә алар күрәсезме? Аллаһ исеме. Бу инде кешеләр алганда машинага алып куялар. Ләкин хәзрәт әйтте, син кешегә тапшырганда бу мендәрчекне, бу сине сакламый дип әйт. Менә машинаңда эленеп торганда күреп аласың да Аллаһ исемен. Шулык дуга искә төшә, шул дуганы укып аласың. Ул сиңа искә төшереп торучы бер матур бизәк, кулышы, җан кергән кулышы. Һич булмаса Аллага тапшырдым дигән фраза гына булса да искә төшереп әйтеп торган. Менә шул гына. Шундый матур әйбер. Әлеге хәйриячелек эше, ялгышмасам, Лондонда башланып китте, шулаймы? Лондонга хәтле башланып китте, ләкин мин эшләгән берничә мендәрчегемне, 5-6 мендәрчегемне үзем белән алып бардым.
анда Сабан туенда без аукцион формасында шул мендәрчекләрне саттык. Бер мендәрчегә хәтта китте инде безнең акчага алыштырсаң 3000 сумга берсе китте. Шулай алдылар. Без тупладык, хәзер инде төгәл әйтә алмыйм, бер 10 меңгә якын акча. Без аларны Рамил абый, ул инде татарлар бер Шундагы татарларның рәисе. рәисе Рамил Миннуллин, ул мен әйтәм, Рамил абый, сез кая тапшырасыз? Ул Сабан туйда җыелган акчаны ул да тапшыра Татарстандагы ятимнәр йортына. Әйтәм, Рамил абый, минем акчамда шунда кушып тапшырырсыз әле. Шулай итеп берләштереп без аны тапшырдык. Тик шулай да хәйриячелек өчен башланган эш түгел иде бит инде бу. Ул кемгәдер бүләк формасында ясала башлаган әйберме? Каян килде бу идея, менә шушы мендәрчекләрне ясау идеясы? Каян туды? Ни өчен нәкъ менә мендәрчек? Ни өчен өчпочмак түгел? Ни өчен түгәрәк түгел? Менә әлеге форманы, әлеге шигелешне, әлеге рәсемне кем уйлап чыгарды? Каян таптыңыз? Идея дигәннән мин күптән инде Ходай Тәгаләдән сорап килдем. Идән чыкмыйча гына үз иемдәге яраткан пишмагымда ниндидер эш эшләп кешегә файда китерү дигән әйбер сорадым. Мин моны сөйлә алмыйм, хәрҗләргә тотына. Ул чынлап та могҗиза ул. Без бит артистлар барыбер театрда эшләгәч роль көтеп яшисең. Син режиссердан һаман ниндидер менә эш була дип яшисеңме? Сәхнәдә эшләгәндә дә чакыруларны көтәсең, ниндидер нәрсә. Ә менә монда идән чыкмыйча гына үзең генә башкара торган, ниндидер үзең булдыра торган эш дип сорадым инде. Бер мәлне минем бер иптәш кызымның кызына туган көненә бардым. Мин аңа чигә торган бер кичкенә бүләк алдым. Ул булып чыкты, инәләр кадый торган бер мендәрчек. Зур формада, ул зуррак, күпкә зуррак бу. Мин аны чиктем дә. Мин аны бүләк итмәдем, чөнки минем алдан бүләк итеп өлгерде бүтән иптәш кызым, нәкъ шундый чигә торган әйбер, нәкъ шундый түгел, ләкин чигә торган әйбер. Бу битне кабатлану була дип, мин аны сумкамда яшереп калдырдым инде. Өйгә алып кайттым, үзем чиктем. Шул чиккән әйберем Кәрим башлангыч сыйныфларны бетерә иде. Шул укытучыга бүләк иттем. Шул чиккән мендәрчегемне, кичкенәне. Укытучыга ашады. Инде аның күршедәге укытучы кирип, каян алдың, карал нинди матур, миңа да кирәк иде дип, укытучы миңа шалтыратты. Әйтәм, тагын берне чигим әллә, әйтәм, яра чигеп бирермен, тагын берне чиктем. Монысы инде әзрәк бәләкәйрәк булды. Шул ук рәсем төрле бүтән җипләр белән чиккәч, менә минем рәсемнәр бер төрле җипләр белән чиккәч, алар инде үзгә була. Гомумән икенче рәсем кебек. Тагын бер чиктем. Шуннан бу миңа ошап китте. Ни өчен? Беренчедән теге ул зур картина чигә торган әйбер түгел, озакка бара торган эш түгел. Моны тиз генә чигеп куясың. Ул бер көн эчендә, 2 көн эчендә башкарыла. Айлар буе, еллар буе түгел, Аллага шөкер, тиз бетә торган эш, күзеңә күренә эшләнгән эш. Канәгать була, күңелең шундый канәгатьләнеп кала. Аннары инде мин уйлый башладым, әйтәм, моны ничек бүләк итеп була икән? Мин буларны бөтенләй кешегә бүләк итәргә үземнең, ничек дип әйтим, булай шундый кешеләр, сине илһамландыручы, талантлы кешеләр, мин андый кешеләргә сокланам. Ниндидер бүләк бирәсе килә. Ул теге кибеттән алган бүләк түгел, ә үзең эшләгән, менә җаныңны салып, йөрәгеңне күңел җылысы кергән, шулай итеп истәлеккә бирәсе килә. Минем хәзер башым эшли башлады. Ул Ходай Тәгалә булыша инде барысына да шулай дип уйлыйм мин. Менә шундый әйбер барлыкка килде. Бу мондый формага килгәнче 3 ел узды. Аның зурлыгы, аның читләрен ничек ясарга, менә бу матур ташлар, Сваровский ташларын инде мин Мәскәүдән ала башладым. Затлы булсын, кыйбатлы, матур булсын дип. Шулай итеп менә 4 ел булды майда. 4 ел инде шушы эш белән шөгыльләнәсез. 4 ел ие. Һәр берсен язып барам. Китабы бар. 250 күпмедер инде 300-гә якын шикелле. Анысы инде син дә чиктең, Резида, молодец, безнең театрда кызлар хуплап, шуны күтәреп алып, булыша башладылар. Син үрнәк алабыз, Зөлфия апа, чөнки син үзең генә түгел, безне дә менә шушы эшкә илһамландырдың. Һәм без дә күпмедер дәрәҗәдә шушы саваплы эшкә бераз гына булса да кушылырга тырыштык. Шулай да үзең генә чикмисең, синең бит менә күп, хәтта чит шәһәрләрдә дә ярдәмчеләрең бар. Шуны әйтәсем килә, аны әйтмичә булдыра алмыйм, чөнки минем хәзер барбер вакытыгыз бит инде, теге гаилә эшләре белән дә эшми белән, бу кул тота торган эш чигү өчен үзең беләсеңме, аны утырасың да, бер көн кузгалмыйча урыннан шуны чигеп бетерергә кирәк. Рима Сабирова дигән хатын-кыз Әлмәттә яши, ул безнең танылган драматург Сабырның хәләл җифте. Рима апа, менә ул миңа ярдәм итә.
Кичә генә алдым шушы матур шигелгән булачак мендәрчекләрне. Алдым дип ул почта җибәрәм аны. Аның малае Казанда укый, Рәзим, ул миңа алып килә шуларны. Алар бөтенесе төрле. Берсе дә кабатланмый. Кабатлана торганнары юк. Менә шул заготовка, алары инде артына шундый бархат шигеп, артына. Римма апа һәм башка шигүчеләр менә шуны шиккән өчен берәр финанс ярдәм рәхмәт. Рәхмәт, мин аларга җипләр җибәрәм беренчедән име. Шул шиккән өчен әз генә акча бирәм инде. Җибәрәм акча. Күп түгел, без сөйләшәбез, алар канәгать, миңа да җайлы. Шулай итеп, тигезләнергә тиеш барыбер эшләгән хезмәтең өчен нәрсәдер алырга кирәк. Шулай. Бүгенге көндә кайсы ятимнәр йортынамы, балалар йортынамы кая тапшырып киләсез шушы акчаларны? Менә теге Лондоннан тапшырылганнан соң балалар йортына тапшырмадым. Хәзер социаль челтәрләрдә бик күп, үзең беләсең, Резидаеме, бик күп ярдәм сораучы кешеләр бар. Аларны тикшереп, шалтыратып, белешеп барысында дөресме, дөрес түгелме, чөнки төрле кешеләр бар бит инде. Менә шунда тапшырып барырга тырышам инде. Ул җиңел, перевод белән күчерәсең дә ниндидер ярдәм бар. Яхшы, менә шушы саваплы эшегездә сезгә бар тик уңышлар телибез. Рәхмәт. Зөләйләгә күчик дип әйттек тә күчә алмый калдык. Бер-ике сүз белән генә шушы иҗат юнәлешендә яраткан кызларым, без алар белән 20 ел иҗат иттек бергә. Бер нинди составта алышынулар булмады. Без гел ишәү, гел бергә. Быел безгә 20 яшь, 20 еллык юбилейны уздырабыз. Алла бирсә, декабрь айында уздырсак инде. Ләкин бәлки күчерелер, соңрак булыр. Менә шул минем тормышымның ниндидер бер матур сәхифәсе. Яңа сәхифәсе. Мин әле хәтерлим, хәзер дә инде, димәк, шул вакыттан 20 ел вакыт узып киткән. Мин 4нче татар гимназиясендә укыдым. Фрунзе тукталышында басып торам. Залесныйга кайтырга, сирәк йөри иде автобус. Инде тукталыштагы бөтен афишаларны күзәтеп, инде ятлап бетерә идек. Сезнең афиша. Зөләйлә. Аптырап шуларны тикшерә идем. Чәчләрегезне, күзләрегезне әле ул вакытта кем уйлаган, мин менә шушы солисткалар белән таныш булырмын, хәтта бергә эшләрмен, хәтта шулай дуслашырмын дип. Син белсәң иде, Резида, ул афишларны без үзебез ябыштырып йөрдек бит. Ул безнең иң беренче концертыбыз, мин аны хәтерлим. 3 кыз, Зөләйләне әле без әле латин хәрефләре белән яздык, заманча булсын дип. Сезгә Зөләйләгә дә зурдан-зур уңышлар, юбилейларны да гөрләтеп уздырырга язсын һәм тагын күп кенә юбилейларны каршы алырга язсын бергә Алла бирсә. Әйдәгез балалар темасына кире әйләнеп кайтыйк. Сез кичкенә вакыттан ук үзегездә гаиләдә 3 бала үскәч, 3 балам булсын иде минем дә дип теләгән булгансыз. Һәм сезнең хыялыгыз тормышка ашты. Беренче балагыз олы кызыгыз Динар, энегезнең, бер туган энегезнең кызы. Шулай бит сез аны да гаиләгезгә алып үстергәнсез. Аннан соң Кәрим, аннан соң көтеп алган кыз Латифа. Менә аларга ничек тәрбия бирергә тырышасыз? Мин кичкенәдән үк безнең 3 бүлмәле фатирда әти-әни, минем әбием, мин аның белән күбрәк үстем инде. Һәм без 3 бала. Һәм дә инде үзелеп тормады. Әнинең апасы 2 кызы беләнме, әтинең бер туган абыйсының малае, өйләнеп бездә тордылар, бала таптылар. Безнең өйдә бер заманы 11 кеше яшәде. Мин аңа ияләшкән, миңа кызык, миңа рәхәт кеше күп булу өйдә. Күрәсең, кичкенәдән сеңеп калган, кергән дә инде мин өйгә кунаклар чакырырга яратам. Мин бездә кеше күп, безгә кереп йөриләр, кунаклар, күршеләр, туганнар. Үзелеп тормый инде кунаклар. Шуңа күрә күрәсең шундый хыял. Бу киң күңеллелекне аңлата инде миңа калса. Шулайдыр инде, кем белгән. Күңелең киң булса, һәр вакыт килгән кунакка куанасың гына дип. Дәрт бирә, ул атмосфера дәрт бирә, инде яшәү. Менә шушы 3 бала бер-берсен бер туган итеп тоялармы, бер туган итеп җыламалармы? Аллага шөкер, чөнки Динар безнең гаиләгә кергәндә аңа 9 яшь иде, Кәримгә 1 яшь. Шуңа күрә Кәрим үскәндә ук инде ул аны олы апасы дип кабул итте. Ә инде Латифа туганда Динар да Кәрим дә олылар иде. Динарга 16 яшь, Кәримгә 8 яшь. Аларның аралары 8 яшь һәрберсендә. Һәрберсендә Динар 8 булганда Кәрим туды. Кәримгә 8 яшь тулганда Латифа туды. Менә шулай. Димәк, хыялыгыз Латифа да Динар апа дип ул аны кабул итә, бер туган апасы дип кабул итә. Бер гаилә,
Динара хәзер инде безнең белән яшәми, ул олы тормышка аяк басты. Бәхетле булсын, балакаем, бәхетле генә була күрсен. Амин. Һәрбер балага әлбәттә ата-ана бәхет кенә тели, изге юллар, туры юлдан тайпылмасын дип тели һәм шулай булсын да. Амин, шулай булсын. Яхшы, балалар белән еш кына ниндидер кызык хәлләр булгалы бит инде. Менә берәр кызык хәл килмиме башыгызга? Кызык. Латифа бит инде бигрәк тә кызык кыз сезнең. Мин инде бигрәк тә аны беләм, чөнки театрда ул еш килеп безнең белән бергә кайнаша. Бик шундый Спектакльдә катнаша бит әле Резеда. Әйе. Яшерен эзләрдә ахырда чыга Белә, бит ул бит шул хәтле җаваплы, көтеп утыра. Ул җитди генә чәчләрен үреп, биреткаларын киеп, матур итеп пәлтәләрен киеп көтеп утыра, кайчан чыгам дип бик җаваплы. әнисенә ашаган. Әнисегә күрәсең шулайдыр инде, бәлки әтисенә дә ошагандыр, безнең әтисе дә бик җаваплы кеше. Кәрим, Латифа ул сәнгатькә тартылыр дип уйлыйм. Ни өчен ул хәзер безнең музыка мәктәбендә укыды 1 ел, 6 яшьтән алып, 7дән түгел, 6 яшьтән фортепианода нитә, ләкин биергә хисләнә, онытылып бии инде. Төрле музыкага, төрлечә хәрәкәтләр табып, быел Алла бирсә биюгә бирербез дип уйлыйм иншалла. Мә Кәрим безнең 1.70 буйлык җегетебез ул безнең Кәрим. Баянчы бит ул, баян классын Баян тәмамлаган классын белән. тәмамлады, кызыл диплом белән, инде аның лауреат дипломнары бик күп, халыкара дипломнары да, Россия дипломнары да, Аллага шөкер, мин аны баянчы булыр дип уйлаган идем. Ләкин ул безнең кинәт очкычлыкка китте. Ул безнең февраль аенда парашют белән сикерде. Аннары Досавка урнашып шунда ел буе укырга йөрде. Аннары инде Мәскәүгә барып кайтып, медкомиссия узды. Ул бик катлаулы, очкычлар өчен медкомиссияны узу бик читен. Сәламәтлегең нык булырга Ие, Аллага шөкер, шуны узып кайтты да, хәтта быелны без 8 ел укыган мәктәбеннән бүтән мәктәпкә күчтек. 35нче мәктәп бул авиакосмик мәктәбе, шундый юнәлеш белән. Менә исәпләр, хыяллар шуңа таба. Иншалла, Алла бирсә, хәерле сәгатьтә хыяллар тормышка ашсын. Алла бирсә, Кәрим Латифов турында Юнәлештә бөтенесен аңлап, бөтенесен белеп, өйрәнеп йөри торган бала. Амин, шулай булсын. Гадәттә балалар кечкенәдән бит инде мин летчик булам, мин Космонавт булам дип хыяллана. Кәрим киресенчә үсеп җиткәч аңлаган име менә Үсеп шушы. җиткәч, шулай итеп Һәм ничек киләчәктә тормышын шуның белән бәйләргә уйлыймы ул? шулай бәйләргә уйный, ничек булыр, күз күрер, Алла бирсә исән сау, сәламәт булсыннар, укысыннар. Барсы да Ходай Тәгалә кулында. Ярый, уңышлар аңада. Балалар темасын дәвам итеп, даими сәхифәбезгә күчик. Бүгенге тапшыруыбызның чыгарылышында әлеге рубрика балалар тәрбияләүгә багышлана. Сездән сорау рубрикасына тукталабыз. Баланы тәрбияләгән вакытта аны туганчы түгел. Иләнешкәнче үк аның тәрбиясе турында уйларга кирәк инде. Чөнки фәнгә әйләнеп кайтыйк. Генетический данныйлар бар бездә. Аны әле бер кешедә инкар иткәне юк. Бер кешедә әйтмәй әйтмәде аны. Алар бар. Алар бик каты бәйле киләчәк буын белән. Бу Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире. Әгәр дә син әле иләнешкәнче үзеңне тәрбиялисең икән, хәерле юлда булып, хәләл ризык ашап, хәерле бәндәләр белән аралашып, ул бик каты киләчәк буынга ул бик каты киләчәк буында күренәчәк. Шуңа күрә баланы тәрбияләргә кирәк әле өйләнешкәнче. Аннан соң баланы яңадан тәрбияләргә теләсәң, өйләнешкәннән соң да тагын ниндидер бер әйберләре бар, теге мәрәсимнәре бар. Мәсәлән, ир белән хатын никахлашканнан соң бергә калгач, дугалар укырга тиеш, намаз укырга тиеш, Аллаһтан хәерле бәндә сорарга тиеш. Үзенә күрә бер тәрбияләү усулы бу. Шулай ук. Бала туды, әлхәмдүлилләh. Бала әле ана карында булганда да тәрбия дәвам итә. Хәләл ризык ашарга тиеш. Чөнки ризыктан тезелә бала. Ана ашаган ризыктан. Шулай итеп дәвам итә тәрбиясен. Тугач, әйтик, азан әйтергә тиеш, һәм башкалар Пәйгамбәр саллаллаһу безгә әйтеп калдырган сөннәтләрне үтәргә тиеш. Һәм инде баланы кичкенәдән үк мәчеткә алып барырга,
китап эшләренә җәлеп итәргә, хәерле вәгазьләр, хәерле насихатлар тыңлатырга, алар белән әңгәмә корырга, аларга хәерле сүзләр әйтергә, насихатлар бирергә, даими рәвештә алар белән эшләргә. Әгәр дә бала сине тыңламый икән, әгәр дә бала әшәкләнә икән, белегез, бу адәм баласының гөнаһысының үзеннән. Бер мисал гына китерәм. Мисаллар күп, бер генә китерәм. Хасан әл-Басри, Абу Ханифа хәзрәтләре белән дә булган хәл, шундый хәл булган. Хасан әл-Басри пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллямның ягъни ул табигиннардан саналган кеше. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллямның сахабаларын күргән кеше. Уйлап карагыз. Моның баласы шауып йөгереп тегендә әйбер алам, моннан әйбер әдәпсезлек күрсәтәдер иде инде. Маңа килделәр дә халык, хәзрәт, без сезне бик хөрмәт итәбез, беләбез инде. Менә малайга шулай әйтә, берәр сүз әйтмәссез микән ди. Ул малайны чакыртып, аңа сүз әйтми, кышкырмый. Без шулай дик, ник эшлисең, ник булай эшлисең дип, баланы кыерсытып, акырып, бакырып, куркытып эшләргә мөмкин. Шулай бит. Ләкин ул бернәрсә эшләми. Ул хатынын чакыра. Хатын ди, син теге яки бу йөкле булганда берәр гамәл эшләмәдеңме ди. Мин уйлап утырдым да, үземнең начар гамәлемне искә төшерә алмыйм. Балага тәэсир итә торган ди. Ул әйтә, әйе шул ди. Мин ди күршеләргә барганда, чыгып киткәндә күршеләргә барып кайтты, кунакка барды, чыкканда лимон күрдем теге өстә ди. Йөкле кеше лимон ашыйсы килеп китте. Сыгып шуны сорамыйча лимон ашаган идем ди. Ну күршеләргә әйтергә оныттым ди. Бар син аларга гафу үтен диде. Ул барып гафу үтенә, бала шунда ук туктала теге гамәлдән. Шуңа күрә баланың тыңлавы тыңламавы, баланың шушылай тотуы кай вакытта ата-ананың гөнаһсыннан да булырга мөмкин. Һәм иң соңгысы дип әйтәсем килә, баланы тәрбияләгән вакытта ата кеше күбрәк тәрбияләргә тиеш. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям әйтте: "Ас-салаху миналлаһи ва тарбияту минал-аб." Игелек Аллаһтан бирелә, тәрбия атадан диде. Ана кеше дуга кылырга тиеш күп итеп бала өчен. Бу да тәрбия. Аллаһ Тааладан нәкъ менә шушы игелекне сорарга тиеш. Игелек булмаса, тәрбия бирүдән кай вакытта мәгънәдә булмый. Шуңа күрә Риза Фахриддин хәзрәтләре әйтте бит инде. Кичкенә вакыттан бирелгән тәрбия ул үскәч аны бернәрсә боза алмый инде. Менә безнең әле тагын сораулар кай вакытта сез әйтеп киткән идегез, нянька турында инде. Безнең әлбәттә динебездә ул тыелмый. Ләкин Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям әйткән, иң хәерлесе ана кеше баласын карап үстерсә, тәрбияләсә. Әти кеше дә шушы тәрбиядә катнашса диде. Иң хәерлесе шул. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям да, Аллаһ Таала Коръәндә дә баланы 2 ел дәвамында имезегез дигән, бер туктатмыйча. 2 ел дәвамында ана кеше эшендәге бүтән тәрбиясен бирә икән. Имезеп. Шуңа күрә нянька дигән нәрсә ул әлбәттә яхшы. Әгәр дә акчаң бар икән, мөмкинчелегең бар икән, син ярдәм итер өчен чакыра аласың аны. Әйдә, мин тегендә барып кайтыйм әле, монда барып кайтыйм әле дип. Әмма ул нянькасы да инде әзрәк тәрбияле булырга тиештер дип уйлыйм мин. Шулай бит инде. Ярдәм йөзеннән әлбәттә, ләкин тәрбияне, төп тәрбияне ата-ана бирергә тиеш. Ана кеше хәерле ана булырга тиеш, ата кеше үрнәк ата булырга тиеш. Менә шул. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, хәерле сәгатьтә үз эшен дәвам итә. Бүген кунакта Зөлфия Вәлиева. Зөлфия апа, тагын бер сөйләшелмәгән юнәлеш калган сезнең иҗатыгызда, ул да булса кино юнәлеше. Чөнки театр белән анда безне 400-500 кеше генә күрә, ә менә экраннар аша безне меңләгән, миллионлаган тамашачы күрә һәм безне таный башлыйлар. Дөрес әйтәсез. Миңа калса, сезгә дә менә киноларда, фильмнарда уйнаган рольләрегез гаҗәеп популярлык китергәндер, шулай бит?
О, кино диясе килә. Үзләрдән соң кино ул бик көчле әйбер. Ул бик үзенә тарта торган ниндидер мөгъҗизаи дөнья ул. Кичкенәдән үк. Бөтен балалар ярата, кичкенәдән үк кыз бала кинода төшәргә теләген белдерә дип уйлыйм мин. Нишләптер хыялында бар дип, хыялында йөртсә дә әйтми дип уйлыйм мин аны. Андагы матур героиняларны күреп, кызыгып. Әлбәттә, чөнки телевидение зур йогынты ясый кешенең психикасына да, бөтен тормышына да. Китапта әйтүенчә, китаптан чигетәләр әле. Бер көнне уяндым да, мине таный башладылар. Мине бөтен дөнья белә башлады дигән әйбер. Ул минем белән нәкъ булган хәл тормышымда. Чөнки менә шул язмышлардан узмыш юк дигән кинофильм. Аның беренче сериясе булуга ук кичтән мин иртүк кибеткә чыгып киттем ипигә. Менә шунда бер апа башта карап торды озак кына. Аннары килеп, телевизордан балакаем, җыйлап беттем бит сине, карый, кил әле җаным, син бит ул. Мин ничек нәрсә әйтергә дә белмим, катып калдым. Әйе дип тә әйтә алмыйм, юк дип тә әйтә алмыйм. Менә ул әйбер минем башымнан узды. Ул зур бәхет, ул бик матур күренеш. Ничек кенә әйтсәләр дә, мин яратмыйм, мине танымыйлар, таныганнарын дип, юк, ул бик ни. Юк, ничек инде артист кеше шундый бер әйтә алам икән, мине таныганнарын мин яратмыйм дип. Әлбәттә, һәрбер артистның таныласы килә. Таныганны әлбәттә һәрбер артист менә калса ярата. Менә шулай китте. Яхшы, тагын кино рольләрегез күп булсын. Кино рольләрен Аллага шөкер. Татар кинематографиясе әкренләп үсә бара. Чәчәк ата, мыгый, шуңа күрә сезгә дә, безгә дә киноларда төшәргә насыйп итсен Ходай Алла бирсә киләчәктә. Менә тормышыгызда ниндидер кискен карарлар кабул итәргә туры килдеме? Бәлки үкенечле нәрсәләр калгандыр бүгенге көндә. Менә булай тәсе калган икән. Резидә, мин аларны хәзер онытырга тырышам. Мин хәзер дөресен әйткәндә исемә төшерә алмыйм. Менә чынлап әйтәм, эчкерсез әйтәм, искә төшерә алмыйм. Чөнки уңай уйлар белән, уңай фикерләр белән, кешегә уңай караш белән, тормышка уңай караш белән яшәү күпкә җиңелрәк. Шуңа күрә сезгә бит сез яшегезне биреп булмый. Сез шул уңай энергетикагыз белән сез һаман да кызларча. Субханалла. Һәм иң мөһиме күңелегез яшь. Күңелегез яшь, саф, шуңа күрә сез мәңге картаймассыз. Алла бирсә. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Хыялларыгыз белән таныштырыгыз безне, максатларыгыз белән. Хыяллар, максатлар. Бар минем хыялларым. Аны бит инде кеше әйтергә курка, безнең өлкәдә эшли торган кешеләр гомумән күз тияр дип. Яшерен хыяллар. Яшерен хыяллар ие. Теге узган тормыштагы казанышларны сөйләп инде анда күз тигәндер инде, ансын сөйләп була, нәрсә булганнарын. Алга таба хыялым бар спектакль куярга. Режиссер буларак. Режиссер буларак, менә мин шуңа җитлектем. Хәзер әсәрендә таптым, ничек буласын белмим. Ходай Тәгалә ярдәм итәр бәлки, Алла бирсә, бәлки шул хыялым. Сез бит куясыз да инде. Менә шул турыда сөйләшмәгәнбез икән. Сез балалар белән шөгыльләнәм. Театр студияда укытасыз бит әле сез. Шунысы бар, мәктәптә 6нчы гимназиядә балалар түгәрәген беренче урыннар аласыз, лауреатлар буласыз. Бар, җитәрлек, Аллага шөкер. Мин бик яратып эшлим балалар белән. Үземә бик зур ачыш булды ул. Бик тулыланам шун балалар белән эшләгәннән соң, рәхәт чигәм. Бик балаларга да бик күп мәгълүмат бирәм дип уйлыйм һәм шул безнең актерлык осталыгының нечкәлекләрен җиткереп балаларга ярдәм итәм дип уйлыйм инде шулай. Сез балаларга гына түгел, безгә дә бүген бик күп файдалы мәгълүматлар бирдегез, Зөлфия апа. Бик зур рәхмәт сезгә килгәнегез өчен. Бөтен яшерен хыялларыгыз, бөтен теләкләрегез, иҗатка кагылышлымы, гаиләгә кагылышлымы, тормышка кагылышлы бөтен хыял теләкләрегез тормышка ашсын, Алла бирсә. Рәхмәт, Зөлфия апа, исән сау булыгыз. Чакырганыңызга рәхмәт. Сезгә рәхмәт. Кадерле дуслар, бүген бездә кунакта Татарстанның атказанган артисты Зөлфия Вәлиева булды. Аңа бик зур рәхмәт. Сезгә дә игътибарыгыз өчен рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр сау булашабыз сезнең белән. Сау булыгыз.